Assalamu alaikum muhterem aziz kardeşler. İsənmisiz qadırlı milletteşler. Көп кеше көзне сагыш, яңгырлы көннәр белән бәйли. Ә көз муллык ае. Бөтен дөнья төрледән-төрле төсләргә күмелә. Табигать шулай үзгәреп тормаса, biz ел фасылларының матурлыгын күрмәстә идек мөгаен. El-cahlu yatlubu al-mal wal-ghaqilu yatlubu al-kamala degan payg'ambarimiz o'zining bir hadisida, ya'ni nodon kishi boylik jiyar, aqlli kishi komillikka umtilur. Bugun bayramga teng jum'a kuni ham naq mana shulay komillikka, ezgilikka umtilu kuni. Jum'a va'zinde Tuğan Avlum Məşidi İmam Xatibi Nurullah Hazret Zinatullin Müslüman kişisinin o'targa tegishli amallari haqida söyləyəcək. İman amal bilan nig'tila. Reis Efendi Zahreddinov Ulayish rayonining Gabish bistəsində özünün mavğu bilan don olgan. Ул xususiy muzey xo'jasi. Yadkarxona oqirinlab to'lilana bora. Ulyan shahrida Müslümanlar forumu bo'lib o'zgan. Tatar xonimlari diniy masalalarni, milliy tarbiya aspektlarini o'rtaga solib сөйләшкәннәр, аралашканнар. Кеше Россия Ислам институтында 11-нче Якупов укулары узды. Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте шул турыда хәбәр итә. Конференция барышында танылган дин әһелләре, галимнәр, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре Вәлиулла хәзрәт Якупов хакында истәлекләре белән уртаклашты. Моннан тыш конференциядә аерым игътибар Вәлиулла хәзрәтнең тырышлыгы белән 1993 елда кайтарылган Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына багышланган иде. Dini turmuşqa qaytsak, respublikamızın avullarında da ol görülüp tura. Mesela Apas rayonunun Quştavul avulunda köpten tөгел şunday dini şara uzgan. Avulның ruhani жетекчеләре белән бергә шул авылдан чыккан мөхтәрәм шәхесләр дә авылның тазалыгы, сафлыгы, рухи мәсләге турында бергәләп кайгырталар. Quştavulu дигән җырлы исем, атамасы туган илемнең, туграсы да, байрагы да ул, җанга якын газиз җиремнең. 1420 елдан башланып китә авылның авыл турында искә алына. Башта килеп утыручылар, монда килеп утырганнар инде күлләр безнең авылларыбызда бик күп озын-озын күлләр, анда бик күп кышлар булган. Шул кышлар булу сәбәпле кышлар тавы, башта авылның исеме кышлар тавы булган, аннары тора-бара Совет чорында инде кыш тавылына әйләнгән. Бүгенге көндә менә авылыбызның тарихында ул 600 еллар дип шулай исәпләнеп бара инде бүгенге көндә. Авыл янында кайчандыр озын күл булган. Аны Аккыш күле дип йөрткәннәр. Чөнки биредә аккышлар йөзгән. Авылны, күлнең тирә-ягын урманнар уратып алган булган дип бабайлар сөйли иде дип дәвам итә сүзен Наил Гарифулла улы. Шушы авылда туып үскән ул, хәзер Казанда яшәсә дә, киндек каны тамган туган авыл өчен янып йөри ул. Гомумән, туган авылның тарихын барлау, туплау өчен зур тырышлык куйган. Мәскәү, Санкт-Петербург архивларына кадәр барып җиткән һәм саллыгына китап итеп тә чыгару бәхетенә ирешкән. Китап чыкты да эш бетте диючеләрдән түгел ул. Яңадан яңа планнар, идеялар белән яши. Аңа теләктәшләр дә бар. Биредә туып үскән Россияның һәм Татарстанның ат казанган табибы, танылган балалар урологы Рәшит Салих улы Байбеков та тынгысыз кеше. Күптән түгел генә әле алар авылда ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы уңаеннан балалар һәм авылдашлары өчен бәйрәм ясадылар. Авылда үткән бер генә чарадан да читтә калмыйлар. Дөресрәге башлап йөриләр алар. Кайтабыз мәчеткә, әмәләр оештырабыз, халык җыела. Шулай булсын иде, шулай кайтсыннар иде барысы. Бөтен монда авылдан чыгучы кешеләр, яшьләр юллар тукталмасын иде. Балаларым Казанда, үзем шушында. Минем балаларым кайтып китеп җөриләр, авылны бик яраталар. Менә әйтәләр бит әле, тора-тора, ылгая, кешене җир тарта дип. Менә мин аны уйлыйм инде, мине җир тартты, минем авылымның җире тартты. Чөнки ул минем иң якын киндек каным тамган авылым. Җирем минем шушында апаларым, абыйларым, күршеләребез, менә барсы да безнең авыл кешесе, шуның кадәр тырыш һәм дус яшиләр. Авылыбызда бүгенге көндә 160 примерно 160 хуҗалык бар. Шунда где-то 200-дән артык халык яши инде бүгенге көндә. Элекке заманнарда авылыбызда 2 мәчет булган, эшләп килгән. Бүгенге көндә дә мәчетләребез эшли, Аллага шөкер. 92 елда төзелде ул безнең мәчет. Шул 92 елда ачылды да инде. Чөнки ул вакытта колхоз чорында тиз күтәрелде мәчет. Ул вакытта халык безнең элегелектән дә мәчет дип әйтәм, авылда безнең 2 мәхәллә иде. Совет чорында да 2 мәхәллә, менә безнең
Asqa uramda bir mahalle Şemsiyen abilarda okuladыр, birisi bizning Mikri deb atalayın bizning uram. Şunda iki mahalle bizning, endi mana shu xalqlar birgalashib, shu meşit salındı. 92'de bir mahalle bulup kaldı. Elegelikten de mana bu klub bizning. Elekte birinci meşit, eski meşit deb jettiler, bir sanatın endi anın urunda ditsat. Ol endi savçırında bunu sütüp klubga aylandıral, tegisi klubga aylandıralmay meşit janıp gite. Авылны игелекле, иманлы, эшчән, ярдәмчел кешеләр яшәтә. Шишмә кыюларны карап тәртипләп торалар. Алда әле эшлисе эшләре дә байтак. Мәдәният йортыбыз гел шыгрым халык. Бу белән булсын инде юлларыбызны менә матурлап ясатасы иде. Мәдәният йортында ремонт ясыйсы бар. Күлләребезне чистартып матур айтасы бар. Без бит кышлар, таулар, күлләр авылы. Шундый исәпләр. Киңәшле эш таркалмас диләр. Бергәләп, җыелып, фикерләшеп эш башлыйлар һәм аны башкарып та чыгалар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлям үзенең бер хадисендә гамәлләр нияткә карап була һәм һәр кешенең гамәле бәрабәренә булган өлеше ниятенә карап була дигән. Һәр бер гамәлнең нәтиҗәсе тел белән әйтеләме, кул белән эшләнәме, ул нияткә карап бәяләнә. Ният тизек яхшы булса, гамәл дә яхшы, ният изге булса, гамәл дә изге икән. La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip iman getirdik. Şunun bilen Müslüman bulduk elbette şulay elhamdülillah. Lakin iş bunun bilen tügellenmeyken elbette bu imanna gameller bilen nıgıtası var. Hem bular hakkında Doğan Avulun Meşidi Nurullah Hazret Zinnatullin tularak söyler. Allahu Ekber Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Müslüman kişisinin Allah-u Teala tarafından üterge tiyişli bilgili vazifaları var. Kim gine nerse gine etse de din ol kungilde gine aşanı tugul. Çünkü kungilde aşangan aybir bu bizning Allah-u Teala bilen kurin bitirgan münasebetimiz. Lakin inde Allah-u Teala bilen nindedir münasebetimiz var iken demek ol münasebet bizning gamellerimizde çağılırga tiyiş. Eğer de mesela sen kimnidir yaratsan, ona çiçekler veresin. Mesela ol kız kişi iken şolay bit. Eğer de inde niyetlerin zor iken ilenersin, kevge çıgasın, balaların bolsa onların temin etesin. Senin ışanığın, senin yaratığın köngüldegine kalmıyor. Ol senin münasebetlerinde çağılacak. Hem Allah-u Teala'ya şanu da bu bizning gamellerimizde çağılırga tiyiş. Eğer de ol bizning gamellerimizde çağılmasa, demek köngülünde senin bu şanu var mı iken degen sen özüne sırav koyarga tiyişsin. Aytik mesela, eğer de sen otның pişire ikenin anlasan, sen de kolunu tıkmıyorsun. Köngülünde senin şanu var, ol ot pişire. Eğer de yine senin aşısın kilse, sana bir rızık durumda uylauğuna jetmi, anı oturup aşarga gerek. Mene dinimizde şolay. Din turunda uylav, dinni köngülde yırtığına jetmi. Anı tırmışta kullanırga gerek. En birinci negizi asılı dinimizning Allah-u Teala bilen bulgan münasebetning asılı ol namaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, kıyamet gününde en birinci sıralatırgan aybir namaz turunda bulurdu. Eğer kişi şu namazın sıravların ötsedi, namaz turundağı sıravını kalganı jengil bulur. Lakin namazı ötelmegen bulsa, kalganı ağır bulur. İkinci bir hadisinde aytila, eğer de kişi namaz okumasa, anın kalgan izgi gamelleri de karalmasdı. Mene şolay itip namaz ol bik zor aybir bulup çığa bu dünyada muhterem kardeşler. Ama biz anga bik jengil qarıybız. Kay vakitte biz namazını kaldırabız kartaygan kini bizge. 100% garanti bilen ayta alam, yarar 100% bulmasın, 99%. Namazını kartaygan kinine kaldırgan kişi anı kartaygaç da okumay. Çünkü Allah-u Teala anga mındı mümkünçilikini birmi. Eğer de kişi ayta iken namaz ol kireg aybir, lakin anı kartaygaç okuyim dip. Demek bu günahını bilip kılıçı. Allah-u Teala'nın çağıştırmaça aytkende yüzüne tükürüçü. Allah da min bilem de senin sıraganını dey, anlayayım dey, başımını katırma, özüm bilem minanın vakitini dey. Elbette Allah-u Teala mındı kişini namazga getirmeske mümkün. Mındı derece vermeske mümkün namazga getiru derecesin. Şuna göre de küp kişiler mındı işrakta namazga basa almıyorlar.
Аллаһы Тәгалә рөхсәт итми. Әгәр дә инде кеше аңламаган булса намазның мөһимлеген, ул вакытта калгайган көнендә, картайган көнендә әлбәттә басырга мөмкин. Намаз ничә яшьтән кирәк соң безгә? Намаз безгә 10 яшьтән кирәк. Без инде 10 яшьтән акыллы булабыз. 10 яшьтән Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен кулланабыз, белеп кулланабыз, рәхәтләнеп кулланабыз. Һәм шуңа күрә инде Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтергә онытмаска кирәк. Шушы рәхмәтнең иң улуг усулы, әйтү усулы, ул инде без әйткәнебезчә менә шушы намаз булып тора. Безнең халкыбыз динле халык, тарихлы. Безнең халкыбыз дин белән бик тыгыз бәйле. Шуңа күрә инде әлбәттә намазга басса татар халкы ул үзенең тарихын яңадан яңарткан булыр иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Республикабызда салқын һава торышы урнашты. Температура нормадан 3-4 градуска түбәнрәк. Атна ахырына кадәр һава торышы сизелерлек үзгәрмәячәк. Республика халкын салкын һәм яңгырлар көтә. Синоптиклар төгәл мәгълүмат әйтер, алар нәрсә вәгъдә итә икән, аны тыңлап карыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Сентябрьнең 1-нче көннәре Арктик һава массалары үтеп керү аркасында салкын булды. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда салкын һава саклана, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада явым-төшемнәр көтелә 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар уртача 10 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава яңгыр явырга мөмкин 9 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак дип фаразлана 10 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы һәм җилле уртача 10 градус. Көз беренче көннәрендә үк салкынча булуына карамастан, синоптиклар сентябрь җылысы һәм матурлыгы белән ләззәтләнәчәкбез дип вәгъдә бирәләр. Башкалабыз Казанда болытлы һава урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 11 градус. Җилтен яктан атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Яшелезян районы Ул Ошасыр авылында Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы алма бәйрәме уздырган. Хуҗабикеләр алма киптергән, кайнатма, как ясаган, компот япкан, алмадан бәлеш пешергән. Бусы республикадагы яңалыклар булды. Дөньяда ниләр бар икән? Дөнья яңалыклары белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыбыз. Спас манарасы 15-нче халыкара хәрби музыкаль фестивалендә ат чыгышлары да булып узган. ВДНХ-дагы ипподромга килгән халык атта йөрергә өйрәтүче Кремль мәктәбе һәм президент полкының кавалерия мактаулы экскорты җайдакларының чыгышларын, ат өстендә йөрү һәм конкур ярышлары, ат театры һәм күңел ачу тамашаларын да караган. Шулай ук балалар төркемендә өйрәнгән күнекмәләрен күрсәткән. 15-нче юбилей фестиваленең ябылу тантанасы Башкала үзәгендә Кызыл мәйданда бәйрәм салюты белән төгәлләнгән. Спас манарасы 2006 елдан алып Мәскәүдә уза. Фестивальдә Россия һәм чит илләрдән килгән хәрби оркестрлар, дәүләт башлыкларының мактаулы сак бүлекчәләре һәм фольклор төркемнәре катнаша. Санкт-Петербургның сәнгать академиясендә белем алучы Александр Брагер диплом эше итеп Муаммар Каддафи сынын ясаган. Шулай ук Ливия лидерының туган шәһәре Сирт өчен монументта эшләгән. Рәссам үз проектын тарих җилләре дип атаган. Әлеге композиция аша ул Ливия революционерына карата хөрмәтен күрсәтмәкче була. Шушы сыннан тыш архитектор белән бергә ул Каддафи туып үскән Сирт шәһәре өчен масштаблы проектта башкарган. Рәссамның нияте буенча 2,5 метр бийеклектәге һәйкәл 3 метрлы постаментта торырга тиеш. Александр балачактан ук әвәләп әйберләр ясарга яраткан. Ләкин иҗат өлкәсенә килгәнче күп еллар слесарь, электрчы, кран машинисты булып та эшләгән.
Бүгін бүтін дүния матурлық күні. Біз хатын қызлар матур болу үшін бик тырышабыз. Бит терісін қойғырту, шеш тәрбиелеу дейсіңме? Кыздың салқын, құры күннәрі, дымлы хава аларға бик үк яқшы тәсир етмей шул. Менә мәселен, шешләргә нәқ менә бу вакытта кыйыла башларга мөмкин, һәм прическагыз һәр вакыт матур булсын дисәгез, шешләрегезгә атнага бер кефирдан маска ясый аласыз. Ул аларны ныгыта. Шулай кастор майын куллансагыз да була. Шеш трендларында нинди үзгәрешләр, яңалыклар бар икән? Быел ничә кирәк шешне алдырасы? Шул хакта хезмәттәшебез Гөлнур Габдрахманова видеоязмасы. Идеаль прическа нинди булан? Без бүген сезнең белән 2022 елның шеш трендларын карап китәчәкбез. Моның өчен без стилист янына килдек. Сүзне шеш аксессуарлары яисә шеш бизәү әсбаплары турында башлап җибәрик. Чөнки образда нәкъ менә детальләр бик мөһим. Алар образны тулыландыра һәм аны камил итеп күрсәтә. Шеш бизәү яңадан өйрәнеп кайтты. Безнең җәнлек трендлары бурмалы бәйләүгеч шеш бизәүгеч баулар, кием белән бер төстә булган шештә аксессуарлар или контраст акка кара или шеш белән бер төстә булган аксессуарлар трендта. Хәзер кирге, ягъни ободоклар һәм шеш тасмалары актуаль. Алар кием белән бер төстә булырга мөмкин. Шулай ук киемгә капма каршы төстә сайланган шеш тасмалары да бик отышлы күренә. Мәсәлән, ачык киемгә кара шеш тасмасы һәм киресенчә. Кайбер көяз кызлар тасманы шеш төсенә туры китереп сайлый. Бик тыйнак һәм шул ук вакытта бик зәвыклы күренә. Шулай ук шешне җыеп, яулык бәйләп куюда бик актуаль. Без бүген ике төрле прическа ясарга өйрәнербез. Беренчесе Голливуд бүдрәләре. Ретро стилендәге бу прическа образга җиңеллек һәм нәзакәтлелек өсти. 20нче гасырның 30нчы елларында бик таралган була ул. Голливуд бүдрәләрен идәдә ясарга мөмкин. Иң башта шешкә махсус мус яки күбек сөртәбез. Бу шешнең төзелешен саклау өчен кирәк. Махсус маскалар, кондиционерлар, майлар, спрейлар кулланыгыз. Шампуньларны үзегезнең шешегезнең тибына карап сайлагыз. 2-3 см тутам шешне алабыз да плойкага өстән аска чорныйбыз. Шешне урта бер җирдән тешләтәбез. Шеш очларына аерым игътибар бирәбез. Киләсе тутамны алып, шуны кабатлыйбыз. Бу матурлыкка лак сиптерәбез. Актуаль Голливуд бүдрәләре әзер. Бу елның тагын бер тренды ул кымлык, ягъни пляж бүдрәләре. Аны махсус плойка белән ясарга мөмкин. Шешне тутамнарга бүлеп, плойка белән шеш озынлыгы буенча йөртеп чыгабыз. Тамырларыннан 10 сантиметр ара калдырабыз. Бу прическаны идәдә кабатларга була. Шешне 6 өлешкә бүлеп, тулымлап үрәбез. Берничә сәгатьтән соң тулымнарны сүтәбез. Кызыну өчен бүдрәләр әзер. Алар озаграк торсын өчен лак сиптерәбез. Мин дә трендта. Миңа пляж локоннарын ясадылар. Бик романтик һәм җиңел образ килеп чыкты. Шулаймы, дуслар? Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәгә рәхим итегез. Студиябезнең чираттагы кунагы балалар шагыйре, драматург, язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Рафис Корбан. Хәерле көн, Рафис әфәнде. Хәерле көн. Китапларыгыз бик күпне күреп торабыз. Әлбәттә, инде яңалыкларыгыз да бардыр. Иҗатыгызда ниләр белән безне, тамашачыларыбызны нәрсәләр белән сөендерә аласыз? Бу китаплар әлбәттә минеке түгел, ләкин бу китапларның барысында да минем катышым бар, чөнки ул мин Казан утлары журналында эшлим бит инде хәзер, проза бүлегендә, һәм без Казан утлары журналының иң актив авторларының кисә китапларын чыгара башладык былтыр. Менә 15нче китап чыкты, үткән атнада гына, һәм бүгенге менә минем монда булуымның төп сәбәбе дә шул. Ул минем яңа 15нче китап, ул минем 2 әсәремне туплап чыгарылган китап булды. Ул Тәүбә көне дип атала бу китап. Монда минем 2 повестем кергән. Менә мин бүген таныштырып китәргә телим инде үземнең укучыларымны да, телевизор караучыларына шул әсәрләр белән. Берсе Тәүбә көне һәм берсе бер уч туфрак дип атала. Менә минем инде аннотациядан аңлавымча, сезнең бит әле иҗат кичәсе дә узды шул уңайдан. Монда замандашларыбызның рухи изләнүләре, рухи тормышка мөнәсәбәте яктыртыла. Менә шул турыда тулырак сөйләгән. Минем бу китапның әле җомга көнне генә булды тәкъдир итүе. Безнең Татмедиянең конференцияләр залында. Монда минем танышларым, дусларым, гомумән безнең Казан утларының авторлары җыйналган иде һәм минем китап бу бер төн эчендә укып чыктык дип
чыгыша тоучылар барысы да бик жеңіл оқыла деп, бик зурлап, мақтап сөйләделәр. Мин аларга рәхмәтле. Бу тәүбә көне повесте турында. Миңа бу повестны бер 10 еллар элек инде Галимҗан Гыйлманов сюжетін язырга, сюжетін уйлап чыгарырга этәргән иде. Галимҗан Гыйлманов сөйләгән бер вакыйга. Галимҗан Имәнкиске авылында, авылы янында безнең бит инде Куйбышев су саклагычының иң киң урыннары шул тирәләр. Һәм шунда су кыйнырак киреп китә, су кирергә. Һәм шунда алны карамыйча йөзә, һәм бер заманда борылып карый, яр күренми, яр юк. Адашкан су эченә киреп. Һәм ул инде аяк акыл белән кояшка карап, нигә карап, болытларга карап, аннан соң үзенең агымга карап, чыккан юлын эзләп таба. Шактый азапланганнан соң, берәр ярты сәгать суда йөзгәннән соң, ярга чыга. Ә менә мин шуны үземнең бер шушы повестның геройы иттереп, шушы нине алдым, вакыйганы. Ләкин минем ниде әсәрдә Галимҗан түгел, авыл хуҗалыгында менә бүгенге безнең соңгы 30 елда безнең авылның тормышын чагылдырган вакыйгаларны берләштереп, бер кешенең язмышы аркылы үткәреп, менә шушы суга киреп киткән һәм су эчендә адашып, төн кунган һәм ниндидер бер утрауга килеп чыккан авыл хуҗалыгын өлкәсендә эшләп инде хәзер теге шәһәрдә, Казанда, югары урыннарда эшләп торучы бер абзый турында. Һәм ул менә шушы 30 елда авыл хуҗалыгына аны күтәрәм дип нинди зыян салган. Менә шуны аның башыннан кичә. Ул бу бит инде аның менә яшәү белән үлем арасында калган мөмкинлек вакыты. Ул шуны хәтерләп, менә мин эшләгән шушы әшәкелекләр өчен күргән каргышларым чыгадыр инде, мин инде бу минем соңгы төн куруымдыр инде дип кайгырып борчылып, һәм шушында менә шушы 30 ел эчендә ул эшләп киткән авылда булган бөтен теге тискәре хәлләрне авылның бүгенге теге кешесез, мәктәпсез, баласыз, урыс телендә генә балалар яшәп йөри торган авыл, кибетсез кайба. Кибетсез, клубсыз, китапханасыз. Менә шул авыл шушы кешенең хезмәт эшчәнлеге аркасында ул конкретно бер үзенең авылын мисалында гына. Хәтта теге менә авылда бер тигермән була ул авылда. Мин инде монда уйлап чыгармадым, бөтенсендә үзем белгән, үзем күргән, үземнең туган якларымда булган хәлләр турында яздым. Һәм менә безнең Биектау районында Чыршы дигән авыл бар иде, диме? Чыршы дигән авыл бар, анда Батулла яшәп ята безнең. Шул авылга кергәндә зур тигермән бар иде, борынгы тигермән. Мин аны үземнең бер менә Сәйдәш турында минем романым чыгара ди. Шул романга да яздым. Теге Сәйдәш бит инде Кандыр буен яткан вакытта Казан арты авылларында җиреп өйрәнгән, шул вакытта тигермән, менә шул тигермәнне салу идеясын әйтеп калдырган кешеләрнең берсе. Һәм менә шул тигермәнне безнең районда җитәкче глава булып эшләгән кеше бу җиннәр ялаган бу нәрсәне сүтеп ыргытыгыз дигән киңәш бирә. Киңәш бирмәй, таләп итә сүтеп ыргытырга. Менә мин аны шушы героем авызыннан әйттердем. Һәм менә шундый ук тигермән бар иде безнең районда, Киек дигән авылда, име? Һәм шул Киектәге тигермәнне бүгенге көндә менә мин әле күптән түгел барып карап кайттым. Ул ниндә безнең бар бит татар авылы музее Свияжскийда. Менә шул Свияжскийга күчереп салып куйдылар шуны эшләүчеләр. Менә шундый ук авылда, менә авылның музее булырлык, менә борынгылыкны, искелекне бүгенге көнгә ял китереп ялган бер бина булыр иде ул тигермән, име? Менә алар, ул җегетләр, аларга молодцы, афәрин дип кенә әйтергә кирәк. Менә шундый җинаятьче безнең авылны бетерүдә бик әшәкелекләр эшләгән җинаятьче дип саныйм бу кешене. Менә шуның турында бу роман, бу повесть. Равис абый, демәк, прозаикларга бүген язар өчен азык тема юк дип зарлану урынсыз. Бик күп. Тырышсаң, мин икенче повестьтында нәкъ шундый ук теге авыл темасына. Бүгенге авыл темасына һәм икенче повестьне язганда шулай ук мин үзебезнең авылны күз алдында тотып, һәм хәтта үземнең теге үзебезнең нәселдә, үзебезнең теге бабаларыбыз, әтием, бабаларым
белән булган хәлләрне күз алдында тотып яздым. Ул бер туфрак. Мин анда төп герой иттереп үземнең нине алдым, образга үземнең дәвәтиемне. Сугыш вакытында минем дәвәтием 42 елда, ул инде 41 яшендә була, сугышка киткән чакта. 43 яшендә була, 43 яшендә. Аларны сапер итеп куялар, миналарны итеп йөриләр, зарарсыздандырып йөриләр. Һәм алар үтеп киткән 5 кешедән торган төркем була инде ул, аларны отделение. Һәм шулар үтеп киткән җирдә артларына килгән Кызыл армия солдатлары шартлап үләләр. Аларны трибунал белән хөкем итәләр. Аларның бернинде гаебе юк. Анда саксызлык белән калган булгандыр инде күрмичә. Булырга мөмкин инде. Сугыш бит инде ул. Һәм шуның өчен аларның командирларын 22 яшьлек кенә егетне, Ленинград егете була, анысын атып үтәргә. Калган 5 саперны трибунал белән хөкем итәләр. Нигә Кузбасска җибәрәләр. Һәм шул ул бабамны минем безнең авылдан бер хатынны шул сугыш вакытында кесәсенә ачтыгы ире сугышка киткән балалар 4 баласы шуларны ачлыктан интекмәсеннәр дип кесәсенә арып салып кайткан бер хатынны шулай хөкем итеп 42 елда җибәрәләр Кузбасска. Шунда минем бабамны күреп кайта. Һәм шул ләкин ул чагында бабам җибәрелгән була трибунал белән туган ягына, гаиләсенә хат язмаска дигән. Ул үзенең авылдашы шул хатын килгәч сөйләгән хәлләрдән соң нитеп кызганып хатынына хат яза. Минем дәвәнигә була инде. Һәм шуның өчен ул 5 ел срогы тутырганнан соң аны тагын 10 елга хөкем итәләр. Бурятиягә җибәрәләр. Шул Бурятиягә мин моннан 10 еллык 10 елда миңа Бурятиягә барырга туры килде. Шунда Анахой дигән авыл, ул безнең татарлар, бурятлар һәм урыслар яши ул авылда. Шул авыл Анахой, Анахой дигән сүз икән ул, бурятча. Безнеңчә Анахой, бурятча, диләр урыслар аны атап бирделәр Старый Анахой дип. И шул авылда үзебезнең Битаманнан, менә мин Битаманлык бит инде. Битаманнан чыккан Вербовка белән 47 елда Вербовка белән килгән бер хатынның күреп кайттым кызын бер нине. Шул миңа сөйләде инде бу хәлләрне үзенең менә һәм мин инде үземнең бабам белән иләнештердем аларны. Андай хәл булмаган әлбәттә, иләнешмәгәннәр. Но әсәрдә иләнештердем. Һәм шул бабам үлгән вакытта 80нче елларда вафат була инде ул. Шул ниде Анахой авылында үзенең улына менә минем туган авылыма кайтып, минем анда хатыным һәм балам бар. Ул андагы шул Бурятиядә туган улына да үзенең бу авылдагы беренче баласының исемен кушкан була. Һәм шуны авылга кайтып, зиратка барып, бер уч туфрак алып кайтып, минем кабермә салам ди. Рафис абый, шундый кызык иттереп сөйләйсез. Ул китапны алып укыйсылар килеп китте инде. Менә шуны алырга дип кайта, ул име, үзе вакытында укымый. Ул үлгәннән соң бер 30 ел үткәннән соң ана кайта, менә бүген былтыр кайттым дип яздырды миңа. Бу ковид хәлләрендә, Сабан туйларында, ниләре Сабан туй көннәрендә кайта. Бик кызыклы сюжет уйлап чыгардым. Ләкин бөтенесе дә булган хәлләрдән. Авылда булган хәлләр, үзебез бу китапны укыган авылдашлар танаячаклар үзләрен. Һәм шул кеше үлеп кала авылда. Һәм үзенең атасы, минем дәвәтием үлгән авылда зиратта мәңгелек йортын таба. Бик зур рәхмәт, Рафис абый, шуннан да шактый тулкынландыргыч әсәрләр. Алга таба да сезгә иҗат куәсе, каләм кайнарлыгы теләп калабыз исән сау язырга. Мин әле тагында сөйләрмен дигән идем дә. Икенче юл алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең студиябызда кунакта язучы, драматург, шагыйрь Рафис Корбан иде. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ульяновскиядә яшәүче милләттәшләребез төрледән-төрле чаралар оештырып килә. Менә шундый чараларның берсендә безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин да булды. Форумның пленар утырышы башланганчы, катнашучылар һәм кунаклар җыелган вакытны да татар хатын-кызлары бушка уздырмады. Гармонга кушылып, әнә шулай җырлап талдылар, теләгәне биеп тә җибәрде.
Гомере буе сәүдә тармагында эшләгән Ульян өлкәсенең атказанган сәүдә хезмәткәре Васия ханым Мәлекова лаяклы ялга чыккач Казаннан соң иң беренчеләрдән булып Сембер төбәгендә Ак калфак оешмасына нигез сала. Соңрак 2016 елда мөселман хатын-кызлар берлеген оештыра. Ул үзенең дуслары, фикердәшләре белән ай сайын диярлек татар хатын-кызлар өчен төрле чаралар, очрашулар, төрле темага ел сайын форумнар үткәрә башлый. Форум ислам динне кабул итүнең 1100 еллык бәйрәме кысаларында узса да, бүгенге чараның темасы татар милли киеме, гаиләдәге дини һәм милли тәрбия, белем алу мәсьәләләрен яктыртуга багышланган иде. Аллаһы Тәгаләнең безгә адәм балаларына Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва саллям аша җиткергән беренче әмере укы. Аллаһының исеме белән укы дигән. Менә шул көннән башлап безгә гыйлем алу фарыз кылынды. Һәм дөньяви гыйлем, дини гыйлем икесе бергә барырга тиешләр. Безгә дөньяви гыйлемне аны 7 яшьтән башлап бирә башлыйлар инде. Ата-аналарда, мәктәпләрдә, советлар чорында дагы һәр мәктәпнең ишеге өстенә язылган иде, укырга. Шундый әмере бар иде. Менә дини гыйлем алу турында без әзрәк кенә соңга калдык. Шулай да гыйлем алу ул бер вакытта да соң түгел. Пәйгамбәрбез әйткән бишектән алып ләхеткә кадәр кеше гыйлем алырга тиеш. Хатын-кызлар алдында күтәрелгән чираттагы җитди тема ул татар милли киеме. Сер түгел, бүген мөселманча киенәм дип, байтак хатын-кызларыбыз, безнең әбиләребез гасырлар буе киеп йөргән киемнәрне инкар итеп, эссе климатта яшәүче көнчыгыш халыклар киемнәреннән йөри бит. Хиджаб носили до мусульманское время. Көнчыгышта хиҗабны әле ислам динен кабул иткәнче дә киеп йөргәннәр. Ул кайдан барлыкка килгән? Белгәнегезчә, көнчыгышта бик иссе булганлыктан хатын-кызлар үз тәнен кояштан саклап шулай киенеп йөргән. Без башка төрле климатик шартларда яшәгәнбез. Шуңа күрә безнең киемнәребез дә аларныкыннан нык аерылган. Шулай да әбиләребезнең дә киемнәре тәннең барлык өлешен һәм күкрәкне дә каплаган. Башта яулык булган. Әбиләребез әнә шулай итеп бүгенге татар милли киемен булдырганнар. Бүген шәһәрнең Елга портында узучы зур җыенга өлкәнең төрле авыл шәһәрләреннән дә вәкилләр чакырыла. Чөнки хатын-кызлар хәрәкәте 6 ел эчендә Ульян шәһәрендә генә түгел, районнарда да шактый гына күтәрелеш алды. Анда да байтак зур эшчәнлек алып барыла. Женский форум үткәрдек апрель айында. 180 кеше булды. Бик күп кешеләр, кунаклар күп килде. Җәмгыять мәчетендә лагерь ясадык. Мөселман балаларына 45 кеше булды. 2 атна içinde балалар даже укый башладылар. Шундый менә ишенә кирип киткәч, ул мәгънәне безнең балаларыбыз гади гына мәктәп балалары бит инде ул. 9-дан 14 яшькә хәтлек. Сирәк әзрәк 7 яшьтән дә булды инде. Форумның икенче бүлеге елдагыча Идел елгасы буйлап эшмәкәр Марат Якупов бүләк иткән теплоходта дәвам итте. Монда инде кунакларга үзеңне кызыксындырган сорауны биреп, тулы җавап алырга да, дуслар белән якыннан аралашырга да, җырлап күңел ачарга да мөмкинлек җитәрлек. Без бик күп мәгълүматлар белдек. Бу ел халык күбрәк тә, елдагы караганда күбрәк тә җыелды. Ни өчен дисәгез, беренчедән алар инде авырулардан соң теге бу сусаганнар очрашуга. Без бит мөселман хатын-кызлар союзы дини дөньяви мәсьәләләрне бергәләп алып барабыз. Олылар арасында. Без беренчедән ислам динен кабул итүне 1100 елга багышлап үткәрсәк тә, икенче өлешендә без хатын-кызларга кагылышлы мәсьәләләрне алдык. Киемнәр турында алдык. Хәзер киемнәр турында күп спорлар чыга. Бик кызыксынучылар булды. Семберләрнең бүгенге җыенына кунакка күрше Чувашиядән дә вәкилләр чакырыла. Бу зур эш ул, кирәк эш ул. Һәр вакытта да класста гына утырып сөйләшү, берни түгел, бергәләп чыгып, бу менә пароходта да мотор үткәрүегез. Ул тәэсирле кешенең өмер буена кала. Ул бит кеше бер эш белән генә барырга тиеш түгел. Берсәк ялда итеп алырга кирәк. Бу ял итүнең бер мөнәсәбе. Эш белән дә, ял итүдә икесен бергә оештырып итсә, Алла саулыгыгызны биреп, тагы да шулай матур тормышларда бергәләп алып барырга язсын. Форумда киләсе елга эш планында каралды. Анда дин белгечләре, галимнәр белән очрашулар, фәнни-гамәли конференциялар уздыру, мәчетләр каршында якшәмбе мәктәпләре ачу кебек чаралар планлаштырылган. 9-11 сентябрь көннәрендә Казанда Европа, Азия дип аталган 15-нче халыкара музыка фестивале узачак. Барлыгы 5 концерт. Әлеге концертларда Россия һәм чит ил музыкантлары башкаруында танылган композиторларның заманча музыкасы яңгыраячак.
Быелгы фестиваль Россия халыкларының халык сәнгате һәм рухи мәдәни мирас елына багышланган. Моннан күп еллар элек, әле яшь композитор чагында, күп кенә чит илләрдә конкурсларда катнашып, урыннар алгач уйга калдым. Шушындый зур дәрәҗәдәге фестивальләрне нигә үзебездә дә, Казанда да оештырып карамаска дип сүз башлады бүгенге көндә Россиянең һәм Татарстанның композиторлар берлеге рәисе Рәшит Кәлимуллин. Мәдәният министрлыгы белән сөйләшеп, безнең правительство белән сөйләшеп, шундый и бер сүзгә килеп, менә шундый фестиваль оештырдык. Быел Европа-Азия яңа музыка халыкара фестивале 15-нче тапкыр үткәрелә. 3 көн дәвам итәчәк фестивальдә 5 концерт программасы һәм тагын күп чаралар үткәреләчәк. Ачылыш концерты була, безнең Салих Сәйдәш залында, инде зур залында, Ирек майданында, консерваториядә концертлар да була, үзебезнең залда да була, композиторлар союзының бинасында, концертный залында һәм Полинер дип әйтәләр, аны хәзер набережныйда да, шунда да тагын бер концерт була. Бик матур фестиваль булырга тиеш дип уйлыйбыз. Шанам, менә безнең яшь композиторлар да катнашалар. Эльмир Низамов да, Ильяс Камал да, Миләүшә Хәйруллина да, Эльмира Галимова һәм башкалар. Фестивальнең зур тарихы бар. Беренчесе моннан 29 ел элек үткәрелгән. Елдан-ел масштаб киңәя. Тик пандемия һәм санкциялар аркасында быел килергә теләүче Австралия, Аргентина, Перу, Чилидан музыкантлар килә алмаганнар. Быелгы катнашучылар арасында Үзбекстанда безнең бик элемтәләр бик әйбәт, шуннан киләләр. Аннарсын нидән Россиядән, күп регионнардан киләләр. Кытайдан, Вьетнамнан безнең дуслар зур делегация килә, шулай ук киләләр. Япониядән музыкант килә, американ композиторы Роберт Поллокның музыкасы яңгыраячак. Без уйлыйбыз, минем фикерем буенча да бик матур фестиваль узарга тиеш. Тире аралашу булырга тиеш диләр оештыручылар. Бик әйбәт национальный ансамбль килә. Элиста шәһәреннән, ул бик кызыклы ансамбль, аларның уйный торган жанрлары да бик кызыклы. Менә минем өчен бик әйбәт булыр безнең яшь композиторлар өчен. Ничек икән менә яңа тел, яңа музыка коралы, ничек яңа, ничек дип әйтим, ачылышлар, ничек эшли башка композиторлар. Мәсәлән, аннарсын безгә гусли дип әйтәләр, бу музыка коралын, цимбал дип әйтәләр, нидән Минскидан. Килде профессор Вероника Прадед дигән бик әйбәт музыка уйнаучы. Аларда традициялар бик күп. Безгә караганда. Шуңа күрә без менә консерваториядә дә мастер-класслар ясыйбыз. Консерваториядә укучы балаларга, анда теләүче кешеләр дә килә ала. Аннан бездә ансамбльләр дә бар, гүсләдә уйнаучы башка музыка коллективларда бар, гүсләдә уйный торган кешеләр. Менә аларга бик әйбәт булыр иде. Чөнки зур дәрәҗәле уйнаучы килә. И безнекеләр ирәнеп, күреп, тыңлап, шулай ук аннарсын бик әйбәт уйнасалар, безнең сәнгать өчен ул бик зур эш дип уйлыйм, бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Быелгы фестиваль Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында үткәрелә. Казанда намазга өйрәтү буенча ислам беренче адымнарга тыңлаучылар туплау башланды. 6 дәрес эчендә укучылар дога укырга һәм көндәлек тормышта ислам кушканча яшәргә өйрәнәчәк. Укулар татар һәм рус телләрендә алып барыла. Онлайн консультацияларда каралган. Исегезгә төшерәбез, ислам беренче адымнар проекты бер әүвәлге тапкыр мөфтият тарафыннан 2018 елда гамәлгә ашырылды. Әлеге проектның 10 сезонында курсларга якынча 840 кеше катнашкан. Башка мөселман дин кардәшләребез тормышында булган вакыйгаларны Ләйсән Гайнуллин җиткерер. Ләйсән, сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикада һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Узган гасыр башында борынгы Сембердә татарлар саны артып, шәһәр төньякка таба үсә башлый. Нәкъ менә шул чорда 1915 елда мөселманнар шәһәр управасыннан рөхсәт алып, Сембердә икенче мәчет төзелә башлый. Аны Октябрь инкилабыннан соң гына 1922 елда файдалануга тапшыралар. Шушы көннәрдә генә семберлеләр бик күп кунаклар катнашында әлеге тарихи мәчетнең 1 гасырлык юбилеен билгеләп узды. Теманы тулырак Ульяновскидагы үз хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итәр. Сембердәге беренче мәчетне 19 гасырда фабрикант Акчуриннар салдыра. Еллар дәвамында шәһәр үсә, халык саны арта. Бу тирәдә татарлар күп яшәгәнлектән, алар бер генә мәчеткә сыймый башлый. Икенче мәчет төзү ул чакта көн үзәк мәсьәләгә әйләнә. Сембер мөселманнары Оренбург диния нәзарәтеннән дә хуплау табалар. Шулай итеп, моннан 100 ел элек Сембердә икенче мәчет манарасы күтәрелә. 1930 елны мәчетне ябалар. Склад ясыйлар, клуб ясыйлар, нәрсәгән булып бетерми монда. Альхамдулилlah, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, моны мәрхүм Шәфкать хәзрәт инде тырышлыгы белән, Ельцинның указы белән теге Аллаһка шөкер мәчете безнең катаралар. Әкертеңне Шәфкать хәзрәт моны 2016 елны мәчетне ачалар. Еллар дәвамында төрле хуҗалар карамагында булып ташланды хәлгә килгән тарихи мәчет, ул чактагы имам, бүген инде мәрхүм Шәүкәт хәзрәт Гыймаддинов тырышлыгы белән 2014 елда мөселманнарга кайтарып бирелә. Мин әле 15-16 яшендә булган вакытымны хәтерлимен. Бу төштә клуб иде. Бу безнең сәхнәбез, монда концертлар, татар концертлары да була иде. Менә хәзер шундый хәлгә килдек. Сүздә юк, ул чакта мәчетне кайтару, аны рәсмиләштерү һәм төзекләндерү өчен Шәүкәт хәзрәт күп көч куйды, байтак сәламәтлеген дә җуйды. Килдек монда, шул мәтән мәчетне бастырсак икән, ачса икән. Син дә монда якын гына инде. Туганнарың күп, север татары үзең бөтенесен беләсең. Мәтәм шуны алып бастырып ибәрсәк нәрсә булыр икән дип кинәтем дә үзенә. Альхамдулиллах, Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча басты. Но шундый периодлары да булды, качан ясаган вакытында ширик уртасына баскан идек, крышасы ачык. Шунда ничексең без җитәрбез ди, ничек нәрсә булырды? Шәүкәт хәзрәт мәтәм переживать итмә. Үземчә инде үзенә поддержка бирергә, потому что анарда да поддержка булмаса инде кемдә булыр поддержка булырга тиеш. Өлкән мөфтие ышанып тапшырган изге эшкә Шәүкәт хәзрәт чын күңелдән алына. Кешеләрен дә таба акча ягында юллый. Фатима альхамдулилlah урны җәннәттә булсын иншалла. Шәүкәт хәзрәт бик каты шул мәчетне ярата иде. Бөтен калыбы белән машалла, альхамдулилlah шул мәчетне төзеде, һәм дә бөтен намазларга монда йөрде, һәм дә шулай итә халык өчен кайгырта иде. Ни өчен халык килми намазларга? Birinci gündən subhanallah bir iki kişi kile idi namazga. Hem de dua sıraydı Allah Teala. Ya Rabbi şu meşit dolu olsaydı. Bugün gündə kirəbiz inşallah bu meşitler dolu. Şəvkət Həzrətinin tiləgi qabul buldu. Bugün meşitə xalq küpləb yeri. Meşit küp qırılı işçənlik alıb bara. İnteraktiv muzey da uyuşturğanlar. Hər türlü məclis, nikahları uzduralar. Bağlardan dəşləyimiz, bağlardan mündə lagerlərdə uzdurabız. Bizdən Allah'a şükür atnan sayın okutulabız. Xayır tatar tilində Allah'a şükür bu sentyabrdan okuturğa başlayırız Allah'a şükür. Сембердә Акчуриннар салдырган беренче мәчеттә могҗиза белән генә безнең көннәргә кадәр сакланып калган булса да, ул әле һаман да хуҗаларына кайтарылмаган. 90-нчы елларда перестройкалар вакытларында приватизацияларда дөрес булмаган хәлләр бар. Шунардан иншалла алар белән дә занимательләр, батыр егетләребез иншалла аны да кайтарабыз иншалла. Саба районының Кызыл Мишә авылы мәчетендә төзекләндерү эшләре бара. Бу хакта Саба таңнары газетасы хәбәр итә. Төзекләндерү эше тулысынча авыл халкы ярдәме белән башкарыла. Шушы көннәрдә мәчеттә җылылык шелтәре алыштырылган. Бу хезмәтне башкаруда авыл халкы ярдәм иткән диелә әлеге хәбәрдә. Казанда Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин мөселман яшьләре һәм волонтерлары өчен очрашу уздырды. Ул ел саен уздырыла. Әлеге очрашуга диния нәзарәтенең күп санлы социаль проектларында катнашучылар, Татарстанның төрле почмакларыннан егетләр һәм кызлар, мәдрәсә шәкертләре, яшь белгечләр җыелды дип хәбәр итә Татарстан Республикасының мөселманнары диния нәзарәте. Очрашуда Камил хәзрәт яшьлек турындагы вәгазеннән башлады. Гөлүмул Коръән турында фән темасына лекция сөйләде. Беренче чиратта ул яшьләргә ислам тарихында иң бөек башлангычларның үрнәкләрен искә төшерде. Иң бөек проектлар яшь чакта башкарыла яки башланып җибәрелә диде Камил хәзрәт. Яшьлекнең Аллаһы Тәгаләдән саваплар җыю өчен иң уңай һәм бәрәкәтле чор икәнен билгеләп үтте. Иң яхшы яшь кеше гыйбадәтләрендә картка ашарга тырышучы, әмма иң начар карт яшьләрнең гынахларда узып китәргә ашыгучы дип тә искәртеп куйды. Теләгән һәркем Коръән хафиз була ала. Хәдистә бит Коръәннең һәр ятланган аяты җәннәттә бер дәрәҗә булып торганы хәбәр ителә. Коръәнне белүчегә әйтер:
Укы һәм күтәрел. Сүзләрне дөнья тормышында әйткән шикелле ачык итеп әйт. Чөнки хактыр, синең урының үзең укыган соңгы аят белән тиң булачак. Иң югары белем Коръән белеме дип йомгак ясады Камил хәзрәт. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Бүген 9 сентябрь халыкара матурлык көне. Шулай ук бүген суган көнендә билгеләп үтәләр. Нинди генә бәйрәмнәр юк. Без гаятә көннәрне түгел, ә мизгелләрне истә калдырабыз. Шуңа да бүгенге көн матур мизгелләргә бай булсын. Анысы инде үзебездән тора. Сезгәнегезчә аңлаганыгызча, Манзара информацион музыкаль тапшыру үзенең икенче эш сәгатенә аяк басты. Барыгызга да нурлы көннәр һәм хәерле гамәлләр генә юлдаш булсын. Музей үткәннәргә сәяхәт. Музей халык, милләт хәтере, ул халкыбызның бай тарихы, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре, йолалары, шәхесләре белән таныштыра. Республикабызда хәзер дәүләт музейлары белән бер рәттән хосусый шәхси музейлар да шактый күп. Менә шундыйларның берсе Лаеш районының Габиш бистәсендә яшәүче Рәис әфәнде Заһаретдиновныкы. Ул бик күп әйберләрне үзе тапкан, аңа бүләк тә итәләр икән. Менә шул рәвешле музей тулылана бара. СССР чирына кайтыр өчен Рәис абый өй кырында музей төзеде. Граммофон медальләр, хәтта Союз чирындагы бәяләр дә бар. Өйнең арткы ягына кергәч, кунакларны кулдан ясалган көе каршы ала. Аны Рәис абый туганнары белән ясаган. Шулай ук элекеге ат арбасы да күзгә ташлана. Шундый арбаларда узган гасырда безнең әби-бабайларыбыз авыл буйлап йөргән. Рәис абый аны реставрацияләгән һәм хәзер ул яңа экспонат булып тора. Уйладым, музей оештырырга иң беренче экспонатым әнинең ухваты белән табагач иде. Аларны алып килдем. Башта минем музей гаражда иде. Аннан соң мунчага дип алган бурам. Мунча төзергә уйламадым. Уйладым да беседка башта. Беседкадан соң уйладым, метем беседканы урамда да интергә була, организовать итәргә. Шунда җыя башладым вакыт совет әйберләрен. Иске мунча хәзерге вакытта музейның төп бинасы, иске медальләр, совет кондиционеры һәм граммофон. Булар барысы да безне узган чорга кайтара. Рәис абый бөтен электрониканы төзәтә. Кызу көнне кондиционерны кушып, граммофоннан җырлар тыңларга да була. Аралашкан вакытта телефоннан күрсәткәндә кадрларны кешеләр нитәләр, шатланалар, күрәләр и миндә менә бу бар дип, миңа алар бөтенесен алып киләләр. Аларның күбесенең состояниесендә торышы бик ни түгел. Аларны жаңадан монда әтиәниләрнең самаварлары, үлчәүләре, врачлар үзләренең бер әйберләрен алып киләләр. Монсы Краснодардан алып кайтты дус бер ни туган. Әнинең мясорубкалары, ит тарткычлары, бабайның патефоны, радиолар. Музейдан башка Рәис абый шигырь язу белән дә кызыксына. Безгә ул үзенең шигырьләрен укып күрсәтте. Бу мин бу галәмдә әз генә торган идем, чәчкән идем, урган идем, илемә хезмәт куйган идем, вакланмыйча янган, сөйгән, кигән идем, тормыш шәкләрен йөзгән идем. Мәктәп усагаларын атлап кирдем, билем йортларын теләп явыладым, армия сафларында хезмәт куйган идем, илемне туган төбәгемне, авылымны сөйгән идем. Сөйгәнемә хатлар язган идем, җавапларын сирәк алган идем. Куак утырткан, ул үстергән, ис алган идем, әз генә шигырьләр дә язган идем. Күп кенә экспонатларны Рәис абыйга туганнары, дуслары биргән. Тик иң яратканнары әти-әнисеннән калган әйберләр. Аны мин саныйм, әнинең табагачы белән ухватын, әнә матчада асылып торалар алар. Иң беренче минем ул экспонат. Мин аларны күрүгә, мин аларны даже сабында уштырмадым. Кайбер кешеләр сабын реставрация белән тигезләп мотор нитәләр, мин бераз генә чистарттым да, ишләй асып куйдым. Бүгенге көндә музейда 100дән артык экспонат. Барысы да тарих сакчысы буларак бүгенге көнгә килеп җиткән. Әлеге музей 2000нче елларда җыела башлаган һәм бүгенге көндә дә яңа ядкарлар белән баеп, тулыландырыла бара. Тарихны барладык, шигъри мизгелгә дә тукталыйк. Манзара тапшыруының Татарстан Яңа Гасыр каналының дусты, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Таһир Абый Шәмсуаров өзенең өр яңа шигырен юллаган. Ул бу арада узган республика көне уңайыннан илһамланып иҗат ителде диде. Минем ягым кара алтын иле, кара җире, кара туфраклы. Игенченең маңгай тире тамган туган яксыз яшәп булмады.
43-тә сугыш бара иде. Онытылмас беләм гомергә. Кара алтын күккә күтәрелде, 8,5 шақырым шөгерде. Хәзинәне тапкан якташларның ил каршында бүген йөзе ак. Җир шарында данлы дәрәҗәле Татарстан дигән туган як. Җыр һәм шигырь атлы янәшәдән юк тынмады тальян гармуннар, гасырларны кичкән шигырь җырын киләчәккә илтерер хакым бар. Барлыгы йөрәк түребездә, көне-төне ачык капкалар тамыр тарта, сагынуга түзми, киткәннәр дә кире кайталар. Туган җирем кара алтын иле, көтеп алам аяз һәр таңны. Яратмыйча яшәп кара менә Татарстан дигән ватанны. Искиткеч, әфәрин. Бик матур шигырь. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Әгәр дә сез теләсә кайсы һава торышына да сигенә беләсез икән, димәк сезнең барысы да яхшы. Димәк, нишлибез инде? Хезмәттәшләребез җиткергән яңалыкларга куанабыз, сөенәбез. Эфирда һава торышы. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Сентябрьнең 1-нче көннәре Арктик һава массалары үтеп керү аркасында салкын булды. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда салкын һава саклана, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада явым-төшемнәр көтелә 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар уртача 10 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава яңгыр яурга мөмкин 9 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак дип фаразлана 10 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы һәм җилле уртача 10 градус. Көз беренче көннәрендә үк салкынча булуына карамастан, синоптиклар сентябрь җылысы һәм матурлыгы белән ләззәтләнәчәкбез дип вәгъдә бирәләр. Башкалабыз Казанда болытлы һава урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 11 градус. Җилтен яктан атмосфера басымы төрекемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Казан мөселман кинофестивалендә катнашучылар. Нәфис ustaсы, режиссер, Баку Юрманчы фильмының проект авторы Розалия Закиева һәм шагыйрь, язучы Рифат Салах. Хәерле көн исәнмесез. Ничек туды бу идея, Розалия ханым? Менә Бакый абый турында язарга якташ булу төп этәргеч булгандыр инде. Якташ булу да, анарсың каядыр энергияны каядыр куярга кирәктер битеңдә име. Хәзер бит формат ничек? Барыбыз да телефонга да төшерәбез. Любой һәммәсен барыбыз да блогерлар, һәммәбез дә кино төшерәбез, документаль фильмнар, бик кызык, дөнья кызык. Мин иң башта менә шушы эшләү процессында кайбер эпизодларга тукталасым килә. Әле менә миннән сорадылар, менә анда Бакый Урманчы үзе исән булганда, аның турында фильмнар бар, Сепаратор янында дигән картинага таяндым мин. Менә бу кызыл яулык атаклы француз яулыгы име төшерә башладык та Буада музейда. Мәйтәм, өстәл дибез. Мәйтәм, туктагыз әле. Бу өстәл түгел бит. Бу сәке. Мин исемә төште. Мәйтәм, мин бала чакта сәке идем, монда ятып җыклый идем мин. Монда анар самавырда куялар иде. Мин хәтерлим, Мишәр әбием монда сепараторында куя иде. Мин шунда бөтерелә идем. Мине төртеп тә җибәрәләр иде име. Әби ал япкышын булай итеп бәйле иде. Булай итеп сапарап җибәрә иде. Фильмда да шулай итәм. Минем анда уйный Нурия, безнең Буадан Калфак клубы инде җитәкчесе Нурия. Бик матур итеп фартуклар текте ул. Менә гаҗәп. Әкрен генә сыпырып җибәрмәйтәм, минем әбием шулай, Мишәр әбием бик усал иде. Булай итеп бәйле иде, булай итеп сыпырып иде. Аннан соң монда картинада безнең кыз бала юк. Мин аны керттем. Анда мин булам. Минем прототипы мин. Монда безнең кыз бала. Менә мин шулай миңа 3 яшь иде. Мин бөтерелеп йөридем әби янда. Менә бу ничектер, менә бу минем әнә шул 3 яшьлек
вакытым менә шушы картинада. Беренче көннән шушы сәкене ясадылар. Буа театры ярдәм итте. Музей директоры каяндыр фанер табып, анарсын без буяп, мина бергә буебызда яшелгә буяла. Ничек димен анда яшел түгел димен картинада. Мәйтәм безгә ни оператор Илдар Галаудинов төшерде. Төсен төскә китердек инде без. Менә шундый мәшәкатьләр. Беренче көнне сәке ясап, репетициялар ясап, менә бу ниләрне сөлгеләр, бөтен әйберләрне элеп анда музейда астын өскә китереп, шүлмәкләр, анда шүлмәкләр тизеп, име бик кызык булды. Димәк, бу фильмның форматы шундый үзенчәлекле. Әйе. Ун нәрсәдән кыйбат? Жанлана безне. Картиналар жанлана. Менә шундый матур ниләр. Сез аны экранда 1 минутта карыйсыз. Без аны 3 көн төшердек. Ул процесс, ул 3% ул искиткеч кызык. Минем сценарий авторы буларак, менә сез Бакый абыйның иҗатын бик нык өйрәндегез бит инде. Менә кайларга мөрәҗәгать, кемнәргә мөрәҗәгать иттегез? Әлбәттә, беренче чиратта Хәзинә галереясына бардык. Анда инде 2 көннең берендә шунда идек. Һәрвакыт карап, йөреп, нинди үзенчәлеге бар һәрбер картинаның. Менә ул бит инде җанландыру гына түгел, аны бит әле уйларга кирәк. Кайсы картинаны җанландырып була, кайсын ничек. Менә аны әлбәттә без Розалия апа инде булай эшләрдә башлап йөрде. Мин инде ул алып барса, лекин буласың икән, сценарист та буласың, режиссер да булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә бик күңелле генә, бик рәхәтләнеп эшләдек без моны, бу эшне. Чынлап та мин дә инде үземдә бу аягыннан булгач, минем өчен дә ул Бакый аганың иҗаты бик кадерле иде. Без инде балачактан аның иҗаты белән үстек. Анда аның иҗаты белән танышып, һәм гомумән үзебезнең күз аллы бар иде. Ул бит инде безнең Тукайыбыз кебек инде. Шигъриятта Тукай булган кебек, рәсемдә инде Бакый ага барманчы. Һәм аның озын гомер яшәве ул бик файдалы булды. Чөнки безнең буында аны күреп, ишетеп, радиолардан ишетеп, телевидениеләрдән күреп калдык. Менә озын гомерле бул дигәч, менә китап миңа буада, альбом бу. Менә бит аның күпме эшләре. Аларны бер кинога сыйдырып буламы? Бу әдәттә реалия түгел. Реалия бер. Ләкин минем уйлавымча, әйтеп бетермә, Харков, аннан соң аның бит менә бу скульптуралары бик күп. 100-гә якын. Аларын ничек күрсәтергә кирәк? Безнең галереяда берничәсе генә. Шуңа күрә мин анда безнең балаларыбыз була, бу адан килгән сәнгать мәктәбеннән балаларыбыз. Шуңа күрә өстәл артына балаларны утырттым да, буларны барысын да күрсәтәсем килде. Һәм балаларны төзеп утыртып, алар менә шушыларны, шушы альбомны актарган чакта без нәкъ менә шул Бакый Урманчының менә шушы скульптуралары турында сөйләбез. Кайсыдыр менә шундый теге режиссер столыгы турында сөйлим. Менә шундый матур ниләр табылды. Үзеннән үзе табылды. Менә шулай. Чөнки барсында күрсәтеп булмый бит. Менә галереяда ни бар? Шуның белән шикләндем. Чөнки 90-100-гә чаклы яшәгән Бакый ага Урманчының күпме аның иҗатын бер ни күрсәтеп бетереп булмый. Алга таба яңа проектларыгыз булып торсын, шуны телибез. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Әлбәттә, инде безнең кунакта буалар иде, һәм без тапшыруыбызны да нәкъ менә буада туып үскән ак халатлы фәрештә диләр, алар кебек кешеләр турында, шундый зур йөрәкле, олы йөрәкле ханым турында алдагы видеоязма. Ул Фирүзә ханым Юнысова, Татарстанның атказанган табибы. Фируза ханым белән без Казанда очраштык. Табибларның белемен арттыру курсларында укып йөргән чагы иде аның. Чувашиядә туган кызга буада яшәргә, әби бабасы тәрбиясендә үсәргә язган икән. Аларның хәер фатихасы, изге теләкләре белән кыз мәктәпкә китә. Минем бабаемның әнисе авылның укымаганда, но врач иде, роды принимала. Бала тудырайды. Кендеге бисе, вывихлар. Бүтін ауылда шул, бүтін жерде тирә күрше ауыллар минем әбейім артынан келәләр иде. Бабай намаз оқығаннан соң отырайды, янына мені құшақлап алар. Құшақлап отырайды, намаздан соң әбізеттім, ол бір өтеге кірген едім, долқақ, нәрсе деймін. Ғадетке кіріп қалған еді. Баба мені отырайды да, қызым келәлер деп. Оқығаннан соң башымнан сипап, сен Алла тілесе, сен менің врач боласың дейді.
Теләкләре амин дигән сәгатьләргә туры килгән күрәсең. Мәктәпне яхшы билгеләренә тәмамлап, медицина институтының дәвалау факультетына укырга керә. Белем арттыруын 9-нчы больницада интернатурада дәвам итә. Акчачакларда бар иде Абсаламов. Шуның малайы Эмиль Валеевич, невропатолог, доцент иде. Аның кул астында интернатура бик яхшы. Альберт исемле егет белән гаилә кыралар. Дипломлы 2 яшь белгечне Үзбәкстанга эшкә җибәрәләр. Балалары туа. 3 балам бар. Балалары ikisi de 20 малай. Зур малайым. İkisi de Мәскәү институтын бетерделәр. Ана өчен моннан да зур горурлык бармы икән? Ире фән эшлеклесе. Балалары исә кайсы әнисе, кайсы әтисе юлын сайлый, үзенең дә балача хыялы тормышка аша. Зур тырышлык белән гыйлем тауына үрмәли тәҗрибә туплый һәм дәрәҗәле, күренекле табибка әверелә. Киң күңелле, үз эшен яратып, бөтен күңелен биреп башкаручы Фруза ханым бүген дә кешеләргә ярдәм итүен дәвам итә. Авыруларны рухи яктан дәвалый, җан сихәте бирә. Ул психотерапевт. Алар алды белмиләр. Алар менә балалар кебек ат души синең. Әгәр син алар белән яхшы булсаң, алар сиңа 1000 мәртәбә яхшы, алар синең белән. Башкалар бәхте хакына көчен, сәләтен кызганмыйча эшләгән кеше генә үзе дә бәхеткә ирешә ала. Тормышка яңадан кайткан, яңача карый башлаган пациентларының рәхмәт сүзләрен ишетү бәхет түгелмени? Фрүзә Зарифҗан кызының тормышы шундый рәхмәтле көннәр белән үрелеп бара. Табиб буларак һәркемгә аның әйтер сүзе бар. Иммунитетны ныгытыр өчен сафхада күбрәк йөрергә кирәк. Физкультура булырга кирәк. Урманнарга йөрергә кирәк. Хәрәкәт кирәк. Табигать белән бергә булырга кирәк. Табигать кына иммунитетны күтәрә. Заман таләпләре хәзер бер урында таптан гафу итми. Шуңа да даими уку, өйрәнү таләп ителә. Бу район больницасында эшләүче Россия сәламәтлек саклау отличнигы Фруза Юнысова да исә яңалыкны тою хисе, яңа алымнар белән эш итү кебек сыйфатлар җитәрлек. Яшелүзән районы Ул-Ошасыр авылында Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы алма бәйрәме уздырган. Хуҗабикәләр алма киптергән, кайнатма, как ясаган, компот япкан, алмадан бәлеш пешергән. Бусы республикадагы яңалыклар булды. Дөньяда ниләр бар икән? Дөнья яңалыклары белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыбызар. Спас манарасы 15-нче халыкара хәрби музыкаль фестивалендә ат чыгышлары да булып узган. ВДНХ-дагы ипподромга килгән халык атта йөрергә өйрәтүче Кремль мәктәбе һәм президент полкының кавалерия мактаулы экскорты җайдакларының чыгышларын, ат өстендә йөрү һәм конкур ярышлары, ат театры һәм күңел ачу тамашаларын да караган. Шулай ук балалар төркемендә өйрәнгән күнекмәләрен күрсәткән. 15-нче юбилей фестиваленең ябылу тантанасы Башкала үзәгендә Кызыл мәйданда бәйрәм салюты белән төгәлләнгән. Спас манарасы 2006 елдан алып Мәскәүдә уза. Фестивальдә Россия һәм чит илләрдән килгән хәрби оркестрлар, дәүләт башлыкларының мактаулы сак бүлекчәләре һәм фольклор төркемнәре катнаша. Санкт-Петербургның сәнгать академиясендә белем алучы Александр Брагер диплом эше итеп Муаммар Каддафи сынын ясаган. Шулай ук Ливия лидерының туган шәһәре Сирт өчен монументта эшләгән. Рәссам үз проектын тарих җилләре дип атаган. Әлеге композиция аша ул Ливия революционерына карата хөрмәтен күрсәтмәкче була. Шушы сыннан тыш архитектор белән бергә ул Каддафи туып үскән Сирт шәһәре өчен масштаблы проектта башкарган. Рәссамның нияте буенча 2,5 метр бийеклектәге һәйкәл 3 метрлы постаментта торырга тиеш. Александр балачактан ук әвәләп әйберләр ясарга яраткан. Ләкин иҗат өлкәсенә килгәнче күп еллар слесарь, электрчы, кран машинисты булып та эшләгән.
Бүген бөтен дөнья матурлык көне. Без хатын-кызлар матур булу өчен бик тырышабыз. Бит тиресен кайгырту, чәч тәрбияләү дисеңме? Кызның салкын, кыры көннәре, дымлы һава аларга бик үк яхшы тәэсир итми шул. Менә мәсәлән, чәчләргә нәкъ менә бу вакытта кыйла башларга мөмкин, һәм прическагыз һәр вакыт матур булсын дисәгез, чәчләрегезгә атнага бер кефирдан маска ясый аласыз. Ул аларны ныгыта. Шулай кастор майын куллансагыз да була. Шәч трендларында нинди үзгәрешләр, яңалыклар бар икән? Быел ничә кирәк шәчне алдырасы? Шул хакта хезмәттәшебез Гөлнур Габдрахманова видеоязмасы. Идеаль прическа нинди булан? Без бүген сезнең белән 2022 елның шәч трендларын карап китәчәкбез. Моның өчен без стилист янына килдек. Сүзне шәч аксессуарлары яисә шәч бизәп әсбаплары турында башлап җибәрик. Чөнки образда нәкъ менә детальләр бик мөһим. Алар образны тулыландыра һәм аны камил итеп күрсәтә. Шәч бизәү яңадан өйрәнеп кайттым. Безнең җәнлек трендлары бурмалы бәйләүгеч шәч бизәүгеч баулар, кием белән бер төстә булган шәчтә аксессуарлар или контраст акка кара или шәч белән бер төстә булган аксессуарлар трендта. Хәзер кирге, ягъни ободоклар һәм шәч тасмалары актуаль. Алар кием белән бер төстә булырга мөмкин. Шулай ук киемгә капма каршы төстә сайланган шәч тасмалары да бик отышлы күренә. Мәсәлән, ачык киемгә кара шәч тасмасы һәм киресенчә. Кайбер көяз кызлар тасманы шәч төсенә туры китереп сайлый. Бик тыйнак һәм шул ук вакытта бик зәвыклы күренә. Шулай ук шәчне җыеп, яулык бәйләп куюда бик актуаль. Без бүген ике төрле прическа ясарга өйрәнербез. Беренчесе Голливуд бөдрәләре. Ретро стилендәге бу прическа образга җиңеллек һәм нәзакәтлелек өсти. 20нче гасырның 30нчы елларында бик таралган була ул. Голливуд бөдрәләрен өйдә дә ясарга мөмкин. Иң башта чәчкә махсус мус яки күбек сөртәбез. Бу чәчнең төзелешен саклау өчен кирәк. Махсус маскалар, кондиционерлар, майлар, спрейлар кулланыгыз. Шампуньларны үзегезнең чәчегезнең тибына карап сайлагыз. 2-3 см тутам чәчне алабыз да плойкага өстән аска чорныйбыз. Чәчне урта бер җирдән тешләтәбез. Чәч очларына аерым игътибар бирәбез. Киләсе тутамны алып, шуны кабатлыйбыз. Бу матурлыкка лак сиптерәбез. Актуаль Голливуд бөдрәләре әзер. Бу елның тагын бер тренды ул кымлык, ягъни пляж бөдрәләре. Аны махсус плойка белән ясарга мөмкин. Чәчне тутамнарга бүлеп, плойка белән чәч озынлыгы буенча йөртеп чыгабыз. Тамырларыннан 10 сантиметр ара калдырабыз. Бу прическаны идәдә кабатларга була. Чәчне 6 өлешкә бүлеп, тулымлап үрәбез. Берничә сәгатьтән соң тулымнарны сүтәбез. Кызыну өчен бөдрәләр әзер. Алар озаграк торсын өчен лак сиптерәбез. Мин дә трендта. Миңа пляж локоннарын ясадылар. Бик романтик һәм җиңел образ килеп чыкты. Шулаймы, дуслар? Республикабызда салкын һава торышы урнашты. Температура нормадан 3-4 градуска түбәнрәк. Атна ахырына кадәр һава торышы сизелерлек үзгәрмәячәк. Республика халкын салкын һәм яңгырлар көтә. Ә синоптиклар төгәл мәгълүмат әйтер, алар нәрсә вәгъдә итә икән, аңа тыңлап карыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Сентябрьнең 1нче көннәре арктик һава массалары үтеп керү аркасында салкын булды. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы азнакайда салкын һава саклана, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк чыгыш Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада явым-төшемнәр көтелә 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар уртача 10 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава яңгыр явырга мөмкин 9 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак дип фаразлана 10 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы һәм җилле уртача 10 градус. Көз беренче көннәрендә үк салкынча булуына карамастан, синоптиклар сентябрь җылысы һәм матурлыгы белән ләззәтләнәчәкбез дип вәгъдә бирәләр.
Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 11 градус. Җилтен яктан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Тиздән Тинчурин театры яңа сезонна Карл Годзинның Хан кызы турындык әсәре белән ача. Спектакль Кәрим Тинчуринның әлеге әсәренең ирекле тәрҗемәсендә Венгриядән чакырылган татар режиссеры Сәрдар Сахировский тарафыннан куела. Һәм студиябездә кунакта әлеге театрның әйдәп баручы актерларының берсе Татарстан халык артисты Резида Төхфәтуллина. Хәерле. Инде әлеге спектакль турында сөйләшеп алсак, ниндирәк спектакль ничегрәк үтә? Бу бит инде Турандот ул Кәрим Тинчуринның тәрҗемәсендә менә нинди үзенчәлеге бар аның? Нәрсә әйтәсем килә, мин ул спектакльдә әлбәттә катнашмыйм, шулай да менә әкертен генә репетицияларны караштыргалап, театрга барып карап йөрим. Нәрсәсе белән? Әлбәттә, безнең театрда хәзер инде күбрәк эксперименталь дигән әйберләр, бик экспериментлар, шуңа күрә рәхәтләнеп эксперимент бара, әлбәттә. Ул кызык булырга ошаган. Кызык нәрсәсе? Кызык дигән сүз безнең бөтен нәрсәгә дә туры килә, чөнки анда җыр, анда бию, анда драма, анда комедия, алар бөтенесе бергә анда барачак. Һәм анда күбрәк яшьләр уйный. Әлбәттә, сәхнә яшьлекне ярата, күбрәк безнең яшьләргә игътибар күбрәк, шуңа күрә миңа калса ул бик кызыклы, матур әйбер булып чыгар дип бик өметләнеп калабыз. Һәм ул нәрсә белән безнең бәйләнеп китә, чөнки безнең Кәрим Тинчуриныбызга 135 еллык. Әйе, шул менә шул уңайдан нинди чаралар күздә тотыла дип сорыйсым килгән. Әйе, чыннан да ул бит инде безнең Тинчурин театры, Тинчурин исемен йөртә, һәм менә шуш турандыкта 1918 елда Кәрим Тинчурин тарафыннан тәрҗемә ителеп, үзе дә хәтта ул куелып, ул чакта үзе куеп, анда хәләф ролен дә башкарган, һәм нинди әйберләр уза. Біз менә инде театр кысаларында гына, бина кысаларында гына түгел, урамнарга чыга башлады. Хәзер бит бөтен әйбер заманлаштырылган. Квест, флешмоб, әллә нинди сүзләр өйрәнеп, ярый тагын узак итеп яшәргә язсын, әллә нинди сүзләр өйрәнеп бетердек. Менә шул Горький паркында безнең флешмоб, аның әсәрләреннән булган, аның багышланган шигырьләр, аның җырлары, мәсәлән, үзебезнең оркестр, аны мин дә чыгыш ясаячакмын. Һәм инде тагын нәрсә әйтәсем килә, экскурсиялар булачак безнең ул урамнар буйлап. Кәрим Тинчурин белән билгеле, бәйле булган йортлар күп икән, урамнар күп икән. Кая ничек буласын сорау өчен барып карарга кирәк булачак, рекламалар әлбәттә безнең бар. Һәм инде безнең театрыбызда аның музее, шәхси әйберләре, аннан соң инде безнең парк бар бит, Тинчурин паркы. Аның менә шушы куелган һәйкәленә инде шулай чәчәкләр кую. Аннан соң инде театрда спектакль алдыннан үзебезнең оркестр белән килгән тамашачыны тагын бер зурлап искә төшереп алу була Тинчуриныбызны. Менә шундый бик күп чаралар булачак. Әйтеп бетергесез вакыт җитмәс. Әйе. Инде тагын шуны сорыйсы килгән, менә быелгы сезонда нинди яңа әсәрләр белән, куелышлар белән сөендерәчәксез тамашачыны? Менә инде эшли башлады, без һәр вакыт ел башлана, сезон башлана әкият. Әкият куй яңа елда ул инде ул гасырлар буена килә торгандыр ул әйбер. Шамил Фәрхәтдиновның безнең драматургыбыз бар, аның әкиятен Алла бирсә куячакбыз. Аннан соң инде безнең, мин аны әлбәттә әле бик аңлап бетермәдем, робот белән сөйләшү дигән ул татарча сөйләшергә өйрәтәчәк икән, менә шушындай шулай ук олы буын артистлар белән, менә шушындай робот белән сөйләшү дигән бер нәрсә булачак ди. Аннан соң безнең бик зур әсәр Идегәйгә. Инде ул теге сезоннан бирле сүз бара ул турыда, Идегәй әсәрен куячакбыз. Һәм әле яңа елдагысын, әле заманалар тыныч булып, матур булып барса, әллә нинди матур әйберләр булыр дип өметләнеп калабыз. Иншалла шулай була күрсен. Резида ханым, спектакльләр булу ул әлбәттә бик әйбәт, ләкин тамашачыны иң кызыксындырган ул әлбәттә сезнең шәхси тормышыгыз. Менә шәхси тормышыгызда ниндирәк яңалыклар бар икән?
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә язылып тыңлый алачаксыз. Шуңа күрә кирегез, язылыгыз һәм Резидә Төхвәтуллинның шәхси тормышында булган яңалыкларны белегез. Ел бетерергә 113 көн калып бара. Бүгенге көн бүтән бер кайчанда кабатланмаячак. Шуңа күрә һәр мизгелнең кадерен белеп яшик. Дүшәмбе 12 сентябрь көнне ниләр карарга мөмкин булачак? Әйдәгез манзараның ул көнендәге ал хәбәргә караш ташлыйк. Без барыбыз да сәяхәт итәргә яратабыз. Ә менә сәяхәт итә торган йортларны күргәнегез бармы? Кая юл тотасыз? Мин җырым менә саф һава сулап, бу урыннарга хузурланып карап. Бездән сезгә бер бик яхшы киңәш. Балык тотарга ойлагансыз икән, йокы турында онытырга кирәк булачак. Тормышыбызны яратыйк, ул бары тик мизгел генә. Яши белик һәм бәхетле булырга өйрәник. Кемнең нәрсәгә ирешүе мөһим түгел. Күңелләребез белән матур, иманыбыз белән нык булыйк. Һәр барчагызга тазалык, саулык телибез. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Исәнлек булыгыз.